Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының драматург Сәйид Шакуров әсәре буенча куелган «Саф күңелгә тап төшми» дигән спектакльне тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Прозат Исәмбәт. Фуат Әбүбәкеров музыкаль эшләнешендә. Рольләрне башкаралар: Шакир карт, Ринат Мифтахов, Мәргүбә, аның карчыгы, Хаҗар Шакирова, Саҗидә, киленнәре, Әлфия Хәсәнова, Мулла Нур, оныклары, Рәдиф Сәгъдиев, Шәмсия, күрше карчык, Нурия Вәлиева, Вагыз, аның улы, Илгизәр Хәсәнов, Абзал, Наил Шәйхетдинов, Гәрәй, авыл совет рәисе, Әнәс Галиуллин, НКВД вәкиле Таһир Нуруллин. Вакыйга Бөек Ватан сугышы елларында авылда бара. Шакир картые. Көзге чытык кич. Караңгыланып килә. Мәргүмә карчык намазлык өстендә утыра. Я Рабби Ходаем, шушы укыган 5 рәкъәт намазымны кабул итеп алсаң икән дә, укыган дуаларым, кылган гыйбадәтләрем, биргән садакаларым хакына, ил өстенә килгән афаттан, халыкны бу рәхимсез сугыштан коткарсаң икән, барчамызның аталарын, улларын, малайларын кайтарсаң икән, гөнаһсыз бәндәләрнең канын кыючы, бу йырткыч Гитлер дигәннәрнең җанын җәһәннәмгә җибәрсәң икән, безнең Сталин хәзрәтемезгә көч-кудрәт, исәнлек, саулык илә озын гомер бирсәң икән. Амин. Бирәхмәтикә я архамар рәхимин. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Тагын бер көн үтеп китте. Ни хаты, ни хәбәре, ни үзе. Эй, балакаем, шушы сытык көннәрдә, әче җилләрдә, карлы-бозлы яңгыр астында, бил тиңентен сачырып, кайларда гына йөрисең икән дә, нинди генә хәлләрдә тилмереп ятасың икән. Эй, дөнья. Тукта булмаса, ут алып, казан астын тергезеп җибәрим. Мондагыларның кайтыр вакытлары да җитәр бит. Кеше хәлен, кеше белми, янар бәгырьләрем сүнми, бу хәлләрдән кеше үлми, ирешмәсә әҗәлләрдән. Инде хуп! Астагфирулла. Агач мылтык тотып, оныгы Мулла Нур кайтып керә. Здравия желаю, товарищ боевой оби. Кайттың, улым? Алай түгел, устав кушканча җавап бирергә кирәк. Служу Советскому Союзу дигәнгә. Онысы ни дигән сүз була инде? Советлар Союзына хезмәт итәм дигән сүз әби. Кая инде ул миннән бу яшьтә? Бер улымны, 3 кияүемне биреп җибәрдем, шул җиткән бер иманага. Нигә бер иманага? Бабайны кая куясың? Бабаң инде ул 10 улы булса, 10-сын да биреп җибәрер иде. Өстәвенә үзе китәр иде, яныннан мине җитәкләп. Юк, әбкәй. Мин булганда сиңа кирә җитмәячәк. Менә тиздән мин Солтан Солдат улы Мулла Нур китәчәк. Гитлерның бугазын штык калырга. Штыком, кали! Коротком, кали! Шу инде. Түшәгемнең сүрүен җыртасың агач мылтыгың белән. Агачыңны күрсәтә ул. Әле бер көн Салтыштан кайтышлы юлда Сәгыйҗан чырады. Конвой белән төрмәгә алып китеп баралар иде үзен. Каршысына отделениемны тезләндереп, прицелым по дезертиру, пли дип команда биргән идем, бабах. Истүбәп чиракка барып төшмәсенме теге?
Ике милиционер күтәреп алып арбага салдылар үзен. Әй, улым, бәләгә юлыккан кешедән шулай көләләрмени? Юлыгыр бар. Юкка гына бер абзал димәгәннәр аларны. Ярар. Бабай әйтә, ике зур буралары икмәк белән шыплап тутырылган ди. Соң бер чиләк арышны урлап төрмәгә китеп сугышка бармас өчен генә урлаган ул аны. Юк, сөйләмә. Шишен өстеңне. Караңгыга кадәр йөрмәсәң мәктәбеңдә, моңарчы иртә кайта торган өең бит. Соң хәзер без өлкән класс малайлары дәрестән соң калып 2 сәгать солдат уен уйныйбыз. Анысы нигә инде сез балаларга? Нинди бала, үскән сайын бала була димени? Яңа елдан соң безне до призывника ясачаклар. Рекрут дигән сүз. Сөрән йөриячәк без гармун белән. Кая минем гармун? Куйган җиреңдән ал, улым. Әйберне куйган җирдән алсаң рәхәт була. Рөхсәт итегез, Талай Шакир солдат бабай. Султан солдат улы Мулламур 6 сәгать укганнан соң 2 сәгать хәрби әзерлек узып, Сартыш белән үзебезнең авыл арасындагы 6 чакрым араны полный снаряжениене ингасып, походным порядком строевым шагом айтма кайтканнан соң гармунда күнүгәр алып бару белән шөгыльләнәм. Хош, ансы нәрсә өчен иннән тагын? Гармунда күнүгәр алып баруга. Так точно. Рекрут булгач, шигендер суга ичеп, яшьтиләр белән сөрән йөрергә кирәк булыр дип уйлыйм. Молодец, Солом. Молодец. Бик дөрес сөйлисең. Айда, продолжай дальше. Yüzersin urrekeyimle Köp kanatlarına yarsı mayırekkeyim Köp kanatlarına yarsı mayırekkeyim ulan молодец. Koralı, sen bundan galemetkine kızdıra başlayan biz hazır Ya oğlum ya, продолжай, ayda, burşunma. Солдат итеп алдылар, биргә кайык салдылар. Без бәхетле бала икән, бәхетсезләр калдылар. Biz бәхетле бала икән, бәхетсезләр калдылар. Эй, Ходаем, ник кытыртасың икән шул баланы карт җүләр? Бала түгел. Алай, армияга китә торган егет бала булады мени әйттең сез син дә карчык. Ник килен кайтмадымы ни әле? Ашны булдырыйм дигәнем. Ярый алайса, әйе, булдыра башла. Кайтты киленең, кайтты. Ана, маллар арасында абзарда йөри. Син улым, күнегүләреңне продолжай әйдә. Көне килеп җиткәч, шигендер суыннан калма салла бирсә, әйбәтрәк булыр. Ил алдында, халык алдында изге кызлык китермәбез, курыкма. Әйдә, продолжай. Солдат итеп алдылар, биргә кайык салдылар. Без бәхетле бала икән, бәхетсезләр калдылар. Каралы, тостка язмаганны сөйләп утырмагыз. Бәхетсез була димени илендә калган бала. Алмасалармы? Ана күрше гызабы шикелле. Вәгызне дә алдылар, аксак дип тормадылар. Алумрый ул. Турулды армияга. Армия булгач, барыбер инде ул. Әй, малай, токта, син кая? Әнигә булсам. Бар улым, бар. Син карчык. Бу тамам малайның башын, бәхетнең нәрсә икәнен бик яхшы белә шул ул хәзер. Шакир солдат токымы диләр аны. И, Роббым, синең белән бер сүз сөйләшер хәл юк, шул токым белән мактана башлыйсың. Какшы, мактанырлыгым бар, мактанырлык токым. Мин генә түгел, минем ата-бабам, бабамның бабасы, барысы да солдат булганнар. Син соң нәрсә икәнен беләсеңме, солдатның нәрсә икәнен? Тити баш. Хей, Алла беләсең килсә солдат ул ил сакчысы дигән сүз. Илне саклау ир егетнең изге бурычы ул, белдеңме? Ярар, әнә килен дә кайтты, ашта булды.
Килен, балакай. Ул маллар арасында буталып йөрмәсәң икән, ястүдән соң үзем чыгып бирәм бит мин аларның ашарларына. Өлгөрөрсең, әнкәй. Иртәгедән Мулла Нур белән синең өскә кала барысы да. Без китәбез. Ничек китәсез? Кая китәсез? Кем белән китәсез? Әткәй белән китәбез. Кая китәсез дип сорыйм. Илләт урманына агач кисәргә китәбез. Я Хода, бар икән күрәселәрбез. Булай да эштән кайтып кергәнегез юклабаса. Инде 70-кә җиткән карт белән хатын кызны илләт белән илләт хәтле илләткә җибәрмәсәләр, биткәнбез колхозда кеше. Ояты качты. Председатель дигәннәрнең дә сугыш башланганнан бирле. Зинахар өчен кирәкмәгән шыңшып торма әле, зинахар дип әйтәм. Бер без генә түгел, ил өстә төшкәнез. Кем эшләргә тиешеп беләсең соң аны хәзер без дә эшләмәгәч әйтәл син шуны миңа, Шкайрак игътатларның барсында сугыш алып китеп бетерделәр. Әнә, председательнең бүген үзен узаттык сугышка. Гәрәй кар җилкәсендә калды хәзер барсыда. Ая, ашыгны китер, бар әле. Китерәк табынга, юк карынлыгырдап йөргәнче. Китерәм. Ничек кенә арыбыштан чыксак та, сөйрәлеп булса да без үзебезнең өебезгә кайтып йыгылабыз әле. Менә анда, ут эчендә, билдән саз йырып. Кой инде, килен балакай. Айдан артты бит инде сугышка чыгып китәбез дигән хаты килгәнгә дә. Ашагыз әле, зинахар өчен ашагыз әле, алдыгызга килгән ашыгызны тыныч кына. Улым, Мулла Нур. Нәрсә бабай? Әйдә, сиңа да аш түстем, киләйә, кайнар чагында аша, кил. Мулла Нур, син бүген саат 3-та дәвап алырга кирип чыкмагансыңдыр улым? Кирдем, әнкәй. Түтә әйтә. Габдулла җизнәңнең үле хәбәре килгәнгә 40 көн булды, әнин киласа 40-ын үткәрер идек ди. Хей, кая инде ул? Булмас. Булмый дип. Килен, туктайлы, бер туган апаңның ире 40-ын устырып, Коръән укыту фарыз эш. Шуннан соң барырсың. Курыкма, 3-4 көнгә соңлап барганнан илләт урманын кисеп бетер алмаслар. 100 ел киссәң дә бетәсе юк илләт урманының. Эй, әнкәй, үлгән хәбәре килүчеләр күбәеп китте бит. Барысы да 7-сен, 40-ын уздырабыз дип эшкә бармый кала башласалар. Куй әле, килен, куй әле, зинахар өчен аша әле тыныч кына. Ул томаны әнingә син барбер бер нәрсә дә аңлата алмассың. Аңлыйм. Бәк шәп аңлыйм атасы. Ләкин бит Ләкин шул менә ләкине бар каһәрнең. Аның ләкин дигәне сугыш, ул инде юта бирә, барсында юта. Һич талымлап тормый. Менә шуның тамагын тыгындыру өчен. Җәһәннәм астындагы илләт урманын барып кисәргә кирәкме? Ай Алла. Урманны түгел, утыны кирәк, утыны аңлыйсыңмы? Утын ягып йөри хәзер паравузлар. Белдеңме? Калдыр әле. Кая? Әйдәгез, туйсагыз бер амин тутыйк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر الله أشكر Шигендер дә кишер, безнең эшкә килешер. Ярар, Ятсыз. Мин бабай бераз укыйм әле. Югыйсә укытучы апа, никрут дип тормый, иртәгә сорап алам диде. Бар улым, бар. Оқыла, ука. Син карчык, тиз генә табынны җыештырып ал да, мин эшкә утырыйм әле. Бу тунның эшен битереп куйым инде мин бүген. Күп калмады. Тимә җылаулары уясыда, әнә әзер яканы тотасы бар. Син дә килен башка эшең булмаса, юк башларын бәйләп битер. Иртәгә идарәгә илтеп тапшырырбыз. Фронт капасылыклар әзер. Әзерләп битердек диде Гәрәй. Безнеке генә кала күрмәсен. Йөк башлары әзер инде ул минем әткәй. Шуларга өстәп бер пар бияләйдә бәйләп тыгармын дигән идем дә. Камыр изәсем бар икән. Юлга икмәк пешереп алмый булмас бит. Кирәк булыр килен, кирәк булыр. Атнан көнгә бер кайтабыз, мунча кирип китәрбез дисәләр дә, кирәк булыр. Атыклы ат армас дип пешерәр син икмәгеңне пешер килен. Атасы, шулай озакка китәрсез микәнни? Кем белә инде карчык, бәлки ай буена сузылыр, бәлки кыш буена ук булыр. Ай, килен, алай булса башлаган бияләйләреңне бетерә күр. Камырны үзем изәрмен, икмәгенне үзем пешермен сез торуга Аллаһы буйырса. Ярар әнкәй, ярар. Менә бабай тарих мәсәле. Сузмай нәфсеңне безнең илгә ди. Үткәндә аларның бер ел басарлары сузылып караганда кулым пешергән. Безнең гаскәрләр аларны тарман итеп Берлинга ук бәреп кергәннәр. Чернышев дигән генерал Берлин капкасының ачкычын кулына ала да, бабай менә бу юлы
Кайсы генерал кулына төшәр икән, Берлин капкасын ачкычы? Ялам. Ачкыч ул элек һәр вакытта да иң беренче булып солдат кулына керә улым. Чөнки җиңү солдат каны белән яуланып алына. Шул солдат үзем булсам. Эй, ашакмасаң, сиңа иртәрәк әле. Мин өлгердем инде. Берлин капкасына бәреп керәм дә, иңлек Гитлерны штыкым кали, короткым кали. Аннарысын Берлинның түбәсенә менеп, үзебезнең кызыл байракны бөтен дөньяга булгыйм. Күрсеннәр буржуйлар, шакир солдат малайын. Башка басып кирмәскә ант итсеннәр. Буржуй ант итә белми шул улым. Буржуй ул үткәннәрдән сабак ала белми. Без әйттерербез. Ышынма зинһар, хыялый. Кил, менә монда минем яныма җылыга утыр. Алдына утырмыйммы тагын? Алдыма утыртып сөйсәм дә гаҗәп түгел. Улым бит син минем. Бердән бер улым. Кит инде әнкәй, мин зур бит инде хәзер. Зур шул инде улым. Зур булдың инде хәзер син дә. Нәкъ әтиең төсле. Зәңгәр күзең тибрәләдереп карама бүдерә чәч зәңгәр күз әйтмәмлә бәгыркәем авыр сүз. Бит, әдәм баласы. Ярар килер, ярар кызым. Ул кадары үзеңнең бәгыреңне телгәләмә. Шәт иншалла исән саудыр әле. Үлгән хәбәр үк килмәгән бит. Төзергә кирәк килен, төзергә кызым. Алла, менә бит. Карале, онытып торам бит, карале, ни? Килен, әйтергә онытып торам. Сине теге иртәгә китәсең булгач, мунча киреп чыкмыйсыңмы дим. Күрше кафеләр яккан үй мунчага. Менә сез кайтыр алдыннан гына киреп әйтте. Кирер кешеләребез дә бетте. Су да бик күп, эссесе дә чырлый ди. Бу бияләйләрне үзем битермен. Бар әле, әнә шул шакты фонарыңны ал да. Ярый. Алайсам мин киттем әнкәй. Бар. Рәхәтләнеп, дөньяңны онытып бер җыунып кайт әле. Шахта фонары тотып, Саҗидә болтырга чыга. Тәрәзәдә кеше шәүләсе күреп туктап кала. Вагыз? Син нәрсә? Өеңне бутадыңмы әллә? Бутамадым мин. Бутавым түгел. Менә кайттым да. Кайттың? Каян кайттың? Тукта әле. Ничек кайттың? Әле кичә генә әниең елап безгә кергән иде. Киткәненә 2 атна була, 2 ай була, хаты хәбәр юк дип. Юк шул. Язмадым мин аны. Язмаска булдым. Ничек инде язмаска булдың? Бердән бер ананы шулай килмертәләр димени? Чөнки Нәрсә чөнки? мин Әйт. Чөнки мин анда калмаска булдым. Кайда? Кая җибәргән арыйсың? Кая икәнен мин белмим, ләкин син мобилизация белән киттең. Мобилизация белән. Ләкин сугышка түгел. Димәк, анда да сугыш. Сугыш. Тик кулга мылтык тотып түгел, куалды тотып сугышабыз. Бер караңгыдан икенче караңга кадәр. Авырмы? Җиңел түгел. Монда җиңел. Менә иртәгә безнең колхоздан 15 ат 30 кеше Илләт урманына чыгып китәбез. Вагыз, бәлки әткәй урынына син барырсың? Ул өйдә калыр иде. Юк. Бармыйм. Аннан заводтан ничек кайтардылар соң? Бер ничек тә кайтармадылар. Димәк, качып кайттым. Дезертир. Вагыз.
Мин моңа ышанмыйм. Ышанмыйм. Син бит качып кайтмадың, шулай бит. Качмадың бит. Ник дәшмисең? Әйттем бит инде. Димәк, качып кайттың. Әйе. Хурландым. Җен гарип гөләмә карт кырлар арасында йөрергә хурландым. Я әйт. Синең солтаныңнан ким сугышыр идемме мин? Хәтерлисеңме? Бер елны Сабан туенда. Әле сез иләнешмәгәндә идегез. Ул масаеп, үзен көрәшче санап, мәйдан уртасында басып тора. Аңа каршы чыгучы юк имеш, аны йгалучы юк имеш. Ә мәйдан читендә син, аңа карап сокланып, елмаеп торасың. Шуннан мәйданга мин чыктым. Халык гаҗәпсенеп бер гөжләп алды. Имеш, икенче аягын да сындырырга йөриме бу гарип? Ә мин бер нигә карамыйча тыйтак атлап аның каршына киттем. Кемдер минем адымны руб 20 дип мыскыллап торды. Бала-чага жук килеп бер шаркылдап көлеп алды. Ә мин берсенә бер колак салмадым. Мин фақат каршымда басып торган дошманымның горурлыгын сындыру турында гына уйладым. Һәм сындырдым да беләгемә селгәне урап алып, менә шушы йодрыгымны астан касыгына китереп терәдем дә, тан алырга да ирек бирмичә кинәт күтәреп алып, баш очында бер-ике мәртәбә әйләндереп, дык иттереп җиргә китереп бәрдем. Хәтта җир селкенеп куйган кебек булды. Халык шаугыр килеп, кул чапты, ура кычкырды, менә сиңа тыйтак, менә сиңа руб 20. Ә солтан хурлыгыннан мәйданнан ук чыгып качкан иде инде. Мин башкалар белән көрәшеп тормадым. Селгәмне мәйдан уртасына ташладым да, мәйданнан чыгып кайтып киттем. Миңа шунысы да бик җиткән кебек тоелган иде. Ә карасам, җитмәгән икән. Шул җәйнең көзендә син аңа ябышып чыктың. Шунда мин аның да аягын кыскартырга дип ант иттем. Ләкин ул инде бүтән мәйданга чыкмады, бүтән көрәшмәде. Миннән шүрләде. Син аны гомер буе дошман күрдең. Ни өчен? Аның бит сиңа начарлык эшләгәне булмады. Аның каравы. Сиңа начарлык эшләде ул. Миңа? Булмаганны. Булды шул менә. Кайчан? Оныттыңмы? Ир бит ул. Без хатыннар артык үҗәтлек күрсәтәбез кай вакытта. Менә хәзер бик кыйнасын иде әле. Рәхәтләнеп кыйнатыр идем дә бит. Юк бит, юк. Син кая? Киттем. Станциягә. Әйе. Бик дөрес эшлисең. Кеше фәлән күреп, дезертир дип синнән көлгәнче, кайтты начальникларыңнан гафу үтен. Илгән башны кылыч кисми ди. Тик кайткан кереп әниеңне күреп кит инде. Бик борчыла бит. Юк. Мин анда кермим. Мине күрсә тагын да борчылачак ул. Минем бит аны күрер өчен сугылуым түгел иде бирегә. Тәрәзә аша гына булса да, сине күреп китем дип кагылуым иде. Бәлки, соңгы күрем булыр дип. Ә инде менә үзең килеп чыккач, үзеңне күргәч, әйтми китә алмыйм. Яраттым бит мин сине. Гомер буе яраттым. Һәм хәзер дә яратам. Әйтмә. Кирәкме? Кирәк. Минем сиңа бер кайчан да бу турыда авыз ачканым булмады. Сине кимсетергә теләмәдем. Бала вакытымнан ук сине генә күреп, синең белән генә сукланып, синең өчен генә янып яшәдем. Каршыбызда гына үстең бит син безнең. Әнә генә бит. Синең туып үскән нигесең. Мин көннәр буе тәрәзәдән карап, синең урамга чыкканыңны көтеп утыра идем. Ә инде үсеп җиткәч, чиләк янтәңне асып, Чишмә тавыннан менгән чакта. Мин тау битендә гармун тартып, Талиан моңына үземнең кайнар тойгыларымны кушып. Ул синең кента башыңнан алайды да. Минем Талиан моңын, Талиан зарын тыңлый идеңме соң син? Юк, әлбәттә. Сәгатьләр буе аның белән чүкердәшә идегез бит сез, ә мин гармун күргән үзәрдәй булып тарта идем. Ай, көннәр.
Кирәкми, вәгыйз. Әйе, сиңа кирәкмәгәнемне беләм мин. Ләкин барыбер шушы көнгә кадәр фақат синең белән генә яшәдем. Синең күршедә генә булуыңны тоеп яшәү минем өчен үзе бер рәхәт иде. Әни мескен мине өйләндерергә ни тырышты. Кемнәрне генә яучыламады ул миңа. Ә мин барысын да кире кактым. Мин синнән башка берәүне дә ярата алмадым. Ә яратмаган кеше белән яшәп буламыны? Син нигә буларның барысын да миңа хәзер сөйлисең? Сине башка күрә алмам дип. Син нәрсә? Чынлап та качып китү баруыңмы? Әйе, качып. Заводтан, трудармиядан качып китеп баруым, ягым дезертир. Ә минем үземнең сугышасым килә, менә шушы кулларым белән дошман бугазына штык кадыйсым килә. Әйт, мин кемнән ким? Нигә мине гомерем буе кимсетеп киләләр? Сугыш башланган көнне мин военкоматка чыгып йөгердем. Җибәрмәделәр. Анда, заводта һәр көнне военкомат юлын таптадым мин. Юк, ярамыйсың диделәр. Ә ни өчен ярамыйм? Ә менә күрсәтим әле мин аларга ярамаганымны. Димәк, син чынлап та заводтан качып? Әйе, заводтан качып фронтка китеп барышым. Шәп урнашкан идем бит мин ачык платформадагы брезент астына. Яңгыр да яумый, җил дә исмәде. Ә менә поезд үзебезнең авыл турындагы үрне менгәндә түзмәдем. Менә хәзер синең каршыңда дезертир булып басып торам. Ләкин мин дезертир түгел. Юк, мең мәртәбә юк. Мин сугыштан качып түгел, сугышка качып барам. Тик син бу хакта беркемгә дә, хәтта әнигә дә әйтмә. Юкса качкан дип, дезертир дип әнинең котын алырлар. Хуш. Әгәр кайта алмасам, кайтмый калсам, бәхил бул. Алай, ярамый бит. Алай, ярамый бит. Sizə yarayım. Arkadaşlar, qadirlər, imiş nəsilləri bilən qadirlər. Onlarga yarayız yaramay. Benim malayını bir şeyle varış için 10 yılda dizirtir diyor. Ne yapayken o dizirtir? Demek o kaçıp kaytkan. Soğuştan. Bana bu dizirtir desen de dizirtir. Bana leptiniz. Bana kaptınız. Bana hazır siz benim kolda. Silsavit'e varıp cavit eteyim. İba, келin. Тоқтар, қызым, не болды? Не болды, келin дейін. Туктале, ол әле кулыннан фонарын төшереп җибәрә бит. Килен, туктале. Су. Мәри. Туктале, тынычлан әле, тынычлан дина, һәр икән. Ялый әле, ялый дип торсын әле. Бар әле, су китер әле, су дейім, су. Мә балакаем, йотып җибәр. Җиңеләеп китәрсең. Улым дип тиш әле оннан анаң әллә нишләде? Юк, уятмагыз. Уятмагыз. Хәлем. Уйта ул. Сөйләле, келин. Сөйләле миңа, нәрсә булсын, қызым? Юк инде, берни дә булмады. Ничек инде берни дә булмады? Кыямәтең соң. Син анда берәрсе куркыттымы әллә, келин? Юк, минем анда күземә кемдер күренде. Кайда? Бакча читәне уенда. Кем булыр икән, әй? Кем булсын? Җендер. Кит әле, тузга язмағаны сөйләп торма әле, нинди җен булсын ди ул хәзерге заманда? Кыяфәте нинди? Мин аны юллап күрмәдем дә. Син күрмәгәч булмаган дигән сүз инде ул, курыккансың гына, курыкканга күш күренә ди. Бар иде ул. Мин бит аның сулышына кадәр тойдым. Әллә урынып та киттеме, Ходаем? Әйе шул. Урынды шикелле. Ул кайткан. Аның җаны әрвах булып кайткан. Юкка түгел. Сизә бит ана йөрәге. Исән булса, айлар буена хат язмый
Ей, қойып тұр әлі зинахар үшін қаршыға. Юрасаң жүнніге юра, юрамасаң шыңсып тұрма дейім. Әне. Кімдір керек төгілмісің? Абзал таушы дейм ма? Әйе шо. Анан тауыш келді анда шектен бұйында. Құдайым, хайырлыға гына бола күрсәші. Көрмейм, сүйрәмә мені, Аллам сақласын, кіремесің, сүйрәмә мені, сүйрәмә мені. Bu ne tay bulasın? Kim etsin apesidatel? Bu ne tay bulasın? Bulmayım, Allah saqlaсын. Niye buldun bit? Сиңа да урамнан узып барышлыгыны алып кергәннәр. Монда да улым багызымнан хат юк микән дип, поштага барышымы? Юк, нигез иткән күршемә пүнәтәй булыр хәлем юк. Хош, сабыр иттегіз әлі. Әйттігіз әлі меңа, бұлай түнләтіп пүнәтейләп йөрүгінің сәбәбі нәрсе де аңлатығыз әлі меңа. Менә абзал әйтә. Ay, gördüm. Üst gözlerim bilen gördüm. Нәрсә? Урлаған ма? Huje, bu indi bir şilek arışkına tügel. Mında indi 10 yıl bilen yine kıtıp almışsınız. Әстәгъфируллаһ. Туктәлі сен, қаршық, туктәлі, қойып тұр әлі әстағфирулланы. Бар әлі әпішмаға кіріп ет әлі. Әйе шул. Әйдә ахирим малакайым. Әйдә малакайым, әйдә. Yok, sen kirmiysen, sen punetey. Булырым мин сиңа пүнәтәй. Әйдә ахирим малакайым, әйдә. Килен, бар әлі қызым, сен де шығып тұр әлі. Yok indi, ol şakmay. Şenki nik diysen? Туктәлі, сен неге қысыларсың әлі мұнда, әйт әлі. Мен председатель білән өзім сөйлешем. Kıssalarga şenki hakkım var. Men zakonunu yakşı bilem. Sen benim malayını bir şilek arışım tuttun mu? Tuttun. Men kısılmadım. Çünkü sen zakon boyunca ders işledin. Korak ol. Korakını tutarga her kim ebezin. Hemen senin tek kişiliğin. Koyal ol. Мен мында. Şalımında malay. Tuş. Düşsem yer işlersin. Abzal. Malayını kaldırıp duruyor geliriz. Yok, kaldırmıyoruz. Şenki nik diysen, bir-birine beylengen o. Benim eligi şu korak malayını konvoy bilen tirmege alıp gidip barganda, mine şu malay, dizirtir diye. Nindi dizirtir bu son korak? Hemen senin atan, nastoящий dizirtir. Нәрсә? Туктәлі ұлым, туқта, қуялы ағаш мылтығыңны. Сен қысылма. Неге ул Бұрада сен дірәңемліп ят. Неге ул ялаяга? Yala bolsa, ana anandan sıra. Kimni ol hazırgine, şitten aşağı kışaklaşıp übüp uzattı iken he? Юк, дұрыс түгел. Nerse? Yürek tügülüydü benim. Юк. Alaysa, siyerken bulgandır. Үтірі. Ulan sabır et. Энем, қызма. Сен абзал сөзлеріңні шамалап қына сөйле, аңладың ма? Anası da deriz. Şenkinlik diysen, anan hazır avulda bizning işi kortkırdan başka oluşka yararlı kişisi de kalmalı. Yaptı men de uzanını yakşı şakta. Yabasını itesi yok. İyi bilen idi o. Senin malay bilen idi. Karangı bulsa da benim gözlerim jeti göre, kulağım da ibet işite. Kaçtın dedi, min dizirtir dedi. Tek bu hakta bir kimge de, hatta enige de etme dedi. Etti mi? Şolay dedi mi? Yok. Men işitmedim. Men bilmiyorum. İşitmedin beni. Bilmeysen beni. Qarale, kim? Vallahi deyip eytem, kim deyip eytegede bilmemin misiri hazır. Şolay. Gımırıgız bizning işi kişini sanlamayıptı sizden. Eviziniz bizden de tüven tişip oturdunuz. Bizning malay, bur korak olsa da bir koytur Allah birsa. Sizdekin şunda tutup ataşaklar. Qarale, gerey, kurdaş, nige sen bir söz etmişe basıp durasın ha? Sen bir davul sovitle bassa, nige kurelete yala yaktırasın. Qarale, kurdaş, men ne beytinde? Elleydi sen de şuna şanasın mı? Şanmayım. Sen bit kurdaş, şalı bulgaç ne beytinde? Tek kirmişe de bulmay beytinde. Tekşirmeyi karası. Milisiyi getirtem, ankıvılı çakırtam. Ile sen kimni çakır?
Bizning naslda ilga, xalqqa xiyonat etgan kishi bo'lmadi. Ham bo'lmasda Alloh bersa, o'zing bilasan, kerak qurdosh. Biz sultonni birovda so'g'ishga kuchlab jibarmadi. Hamtoy sana burun olib berdi. Ul o'zitlab so'g'ishga ketdi. Men ona o'zim ashaganda ishonam. Sen uslamalarga tegishdi. Chunki u kommunist. Balakalar, men o'z ko'zlarim ishonam. Endi siz ishonmaysiz ekan. Aydagiz, boqshaga chiqib izlarni tekshirib qaraymiz. Onda izlar shabatada yorilib yota. Sulton itigining izlari bir oyog'i ayulu shabatib kirgan. Etkey borma. Ni haqqi bor aning bunda kelib bizga tintuv yasab yurigi. Men bit o'zim gina tugul, firsilatil bilan Militsiyadan boshqa oningda haqqi yo'q. Militsiya kelgan shetdek izlaringiz bu izlarni. Yo'q endi. Biz sizning uyingizda kirib tintuv yasamaymiz. Boqshadagi izlaringni qaraymiz. Haydagiz, hayda. Aytik qo'ya tava ketgan. Balki yiroqda ketmandir. Shul tirada, arbelak tirasinagina munchalashig'ini yashiringandir. Yaqini vizitdilar. Dobrovolni. Sen bizni masqalaytung to'xtasangmi yo'qmi? Muskullamayim. Patriot desang bet. Mana ko'ring endi patriot ekanin. Hayda qalayapsiz. Hayda. Haydadik. Bormasam rayonga shaltiratam. Boshimdan sepamaslar. Ey Allah, ayda qurdosh. Zinhor uchun chiqib qarayganda qishqirtmay shuni, ayda. Qishqirib buna qolmayim. Pazar qovanchasini o'nib chang sug'am. Butun ovulni yo'qqa bostiram. Etkey, borma. Baram qizim, baram. Bir kimde de şık olmasın için baram. Baram. Hayda kurtqa, hayda. Çıkma boğazımda. Barmayım senin bilen. Ay, barmasan barmazsın. Etkey. Kaldır kızım, kaldır. Ez yemiş. Nindi ez bulmaz hazır boqshada. Kimgina yurmay hazır boqsha orqali. Agarda bo'lmasa, shu og'och miltiq bilan sirtini yaram o'zini. To'xtadim. Mullado. Barsın. Qo'rqma qizim. So'qmas. Urkutirgina. Ol yovuzni urkutirga kerak, ko'pdan kerak. Shamsiyatday bag'rim ayt. Kengash ver nishlim. Yolg'onlarga yaramay. Durustini aytsam qo'rqam. Qo'rqma qizim. Qo'rqma. Sof ko'ngilga top tishmi deganlar bolaqayim. Qo'rqma. Sening ko'ngling sof, niyating izgilikda, qo'rqma. Mana kiribda kelalar. Kirsinlar, qo'rqma. Aytdim bit. Sen alay oshig'ish natija chiqarmali abzal. Bu bitlik suri shul bir izlarga qarab qilami? Izginami? Ko'z. Shu muborak ko'zlari bilan ko'rdim men alam izlarni. Fikir etmeli bebeklerime. Giteli karşımdan giteli var bir yakka. Kızım, gelin. Eyteli kızım şındırısın. Kim edi o bizning bakışada ortun o'tgan kishi? Ha? Men ko'rmadim. Men birovni da ko'rmadim. Birovda o'pmadi demi seni quchoqlab, ha? Yaptı minde uzunluğu yaxşı şakta yakalap çıkargança. Yaqalamaytar. Kızım. Belki sartıştan birer türlü haber getirgendir. Eyteli zinahar için eyteli. Nindi sartış. Sartışlar şabatadan diri. Ha bu itik izleri. Soldat itiginin izleri. Kimde var hazır ovulda soldat itigi? O'zingdasan. Soldat itigi tug'ilmini? Ana qo'raqsiz bolshiqqa buyolib bitgan. O'zing kelib is solgansin da, yana kelib bu gunohsiz bandalarga gunoh yoqmoqchi bo'lasan. Nerse seliksin? Bilamiz biz seni, bilamiz. Butun ovul bilan sizni. Yo'qqag'ini buyrug' qo'shamati qo'shmaganlaringiz senmi? Oshiqdim bitti uzmadim. Qo'rlig'imdan eshik oldidan miltig'imni toshga berib sindirdim. Shu ko'riningda bosh tugmasini sindiraman degan edim bitmayim. Tutug'uz! To'xta! Bunday narsa bilan shoyarmilar. Men shoyarmayim, yaloyoq qilishim. Men yolayoqmayim. Amina bu qurtqa. Hozir militsiya chaqirtib, bo'shatamiz darni. Baral oğlum. Baral işi galiba olanda.
Әтидән! Тукта, минем улымнандыр ул, минем багызымнандыр ул хат, минем балакаемнандыр. Нәрсә дигән? Хат диме? Солтан балакаемнан диме? Биргесе, улым бурла. Менә. Отасы үзем укалы. Үзем укалы отасы. Алай дисеңме? Мәркен, ука үзең. Ука. Солтан кулы түгел бу. Полевая почта номер Антонов. Әни өчен Антонов? Юк. Сабыр бул кызым. Юндүгө юра, юндүгө. Улым, мулланыр. Киләле, мәлбәпкәм. Укып җибәрәле үзем гәле. Мәлбәмә. Хөрмәтле Шакир бабай, әби Саҗидә ханым. Нәрсә инде бу? Сезнең улыгыз, ирегез һәм әтиегез Гитлер фашистларына каршы аяусыз сугышта Укулым? Укулым. геройларча һәлак булды. Болай булгач ул тие. Ние булып чыга инде? Кем диләр аны хәзер? Чыгып кит. Китәм. Мин сине алай! Акылыңа кил! Алай кайнар баштан ахмаклык эшләп ташлап, атаңның изгисе менә тап төшерәсе булма, аңладыңмы? Аңладым, Гәрәй абзый. Аңласаң әнә бар. Мен сәндереңә. Син абзал. Син бар. Югал. Чыгам. Син кордаш. Нык була күр. Нык бул. Ярый. Сау булып торыгыз. Мен дә чыгам. Ходай Тәгалә сезгә сабырлык бирә күрсен. Я Рабби. Чыкма ахират. Мәйет булган йортта карчыклар җыелып гыйбадәт кылалар түгелме? Син менің біраз еңгілірек көрші. Ел қаршында, халық қаршында yüzümüz ақ. Вакыйга шул урында бара. Төн узган, таң атып килә. Я Хода, таң да ата. Хәйре белән генә ата күрсен инде ахирәт. Әллә торып, мишкә ягып самавыр куеп җибәрим микән әнкәй? Әйбәт булыр кызым. Өйдә суынып китте шикелле. Кара инде бу ир затын, гамендә дә юк. Төнне буе йоклап чыкты. Ирләр бар да шулай инде кызым. Без хатын кызлар гына бит ул. Шулай да син бераз ширим итеп алыр идең. Төне буена күзеңне дә йоммадың бит. Чәйне үзем куярмын, мичкәдә ягып җибәрермен.
Эй, булмый, әнкәй. Төнлә йокламаганны хәзер йоклап буламыни. Әткәй дә уянса шәй дияр. Әткәйеңне уятырга кирәк әле аны. Йокламыйм ла мин карчык, йокламыйм ла. Шундый вакытта йоклап була димисең. Бу малайны нишләтәбез инде? Уят, уят. Мәктәбенә соңга кала күрмәсен. Улым, Мулла Нур, тор балакаем. Әйемлә. Сабакка соңга каласың. Мин бүген мәктәпкә бармыйм. Бармам менә. Тор тизрәк, бабаң кергәнче. Сәгать ничәсең әле? Шактый булгандыр инде улым, яктыра башлады шикелле. Самавыр кайнады, әткәй. Ярый алайса. Әйдә, табыннарың әзерләй килин. Ярый улым, яли, кит әле, я. Бүген алай пушкырна юынмасаң да ярый инде. Бүген кирәк тә бабай. Нәрсә, кызлар янына барасың барыймыни? Районга, Волоксам райкомына барам. Бармын мин сиңа. Әйдә, ашап ал да мәктәбеңә юнәл. Бармыйм дидем бит мин сиңа. Әниң белән алай сөйләшмә улым. Бармыйсың икән, ипләп кенә бармауыңның сәбәбен аңлат. Әйдәгез, утырыгыз. Менә бәрәңге дә пеште. Бүген әрчеп тормадым, ярып кана пешердем. Бик әйбәт килен. Ярып пешергән бәрәңге тәмлерәк тә әле ул. Син нәрсә карчык? Ашарга утырмыйсыңмыни? Мин чәй генә эчәрмен. Улым, сартышта апаңнарга керсәң, әтиең турында әйтми тор. Ишетмимен инде ул аны. Эй, әнкәй, берсе өстенә берсе иелмәсен дим. Үз кайгылар суынарак төшкәч әйтер идек. Ходаем, кайсы кирип килә тагын? Алейкум. Вәгалейкум әссәлам. Әйдә кырдаш, синекесен әле, әйдә. Абдулла Рахимит, менә шикләүгә, шикмәнле бавырсактан авыз итеп җибәр. Шәйләрегез тәмле булсын. Әйдә, бергә булсын, кил утыр, кил. Рәхмәт, курдаш, рәхмәт. Үземнең дә әле шуның янына турып килешем иде. Хош. Тагын нинди яңалыклар бар, нинди яңалыклар алып килдең, курдаш? Әй, курдаш, бер нинди яңалык та юк. Авыр кайгыгызны уртаклашым дип кенә кирүем иде. Кичә бит теге абзал аркасында бер җылы сүз дә әйтә алмадым үзегезгә. Ай, мөртәт. Оятымнан башка суккан шикелле чыгып киттем. Син инде, курдаш, алай шитләтеп, әйләнеп маташма. Сиңа килешми ул. Турысын әйт. Нишлибез? Бер нәрсә дә эшләмибез, курдаш. Мин инде барысын да җайладым. Илләт. Эй, курдаш, син нәрсә инде? Мин сезне шул хәлегездә илләт чаклы илләткә чыгарып җибәрергә, мин бит әле бөтенләй юк иманымнан язмаган. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Соң безнең өчен кем барга тиешсең инде ул чагында? Борчылма, курдаш, мин анда барга кеше таптым инде. Кемнәр инде ул? Ана теге Патан Сабирасы белән шул бүр абзалны җибәрәбез. Алла, тапкансың бардай кешесен. Бар дисең мәллә син шул бүрне. Барыр, курдаш, барыр. Бармаса аның эчендә закон бар. Шулай булыр дип уйлаган иманы. Шулай булмаганда җибәрер идеңме син мине илләткә? Я әйт, кемне җибәрим? Буларның хәлләрен үзең күреп торасың бит. Кайгыларыннан бераз арынсыннар. Соңыннан барырлар, син кайтырсың. Минем хәлем аларныкынан хуршы, бик беләсең килсә. Хәт мин кайтканны көтәр идең. Үләргә яткан хатын әйтеп китмәсәң илләткә барсын диеп. Кайтсам, куркуыннан тартышып ята мескен. Кеше бит ул, салкын иде җаны бирәсе килми. Калдырыгыз аны, Гәрәй абзый. Патан Сабирасы белән мин үзем барам. Син? Син барам дисеңме? Тик шулай да Салида килене җибәреп килешмәс. Һич югында Патан Сабирасы белән Шакир абзый үзе барсын. Ярар, атын синнән сорамаслар. Син бар әнә, авыру карчыгыңны кайтып кара. Нәрсәсен карыйсың инде аны? Үлә инде ул, барыбер үлә. Күп булса, 2-3 көн вакыты калгандыр. Ярый.
Сен борчылма Гәрәй туган. Без хәзер хәзерләнә башларбыз. Соң инде башларбыз дип берегез генә әзерләнегез. Патан Сабирасы бара инде ул, бара. Мин аның белән кичә кичтән үк сөйләшеп куйган идем. Кара әле, кордаш. Ие. Китешле амбарга кирип пешкән икмәк, бәрәңге, бераз он алып китәргә онытмагыз. Ярый, кордаш. Атларга фураж да шунда ук бирерләр. Менә бурсы. Мин китим әле. Ярар. Бурсы бик әйбәт булыр, кордаш. Ярый. Юкса без кичә хәлдән соң әле өн китеп икмәк кыргыдан тотканбыз. Син нәрсә? Килен. Әзерләнә башларга вакыт, әткәй. Юк, калдырай бирләреңне. Мин үзем барам, кызым. Мин барам. Әнкәйнең дә кәефе әйбәт түгел. Бу малайның да мине тыңларга исәбендә юк. Кая әзерләнәсең? Районга дидем бит. Бармыйсың. Ничек инде бармыйм, комсорг була торып. Комсомолчы белән барам ич мин. Алдама. Килен. Калдырып тор малайны. Үз эшен үзе яхшы белә торгандыр. Алай. Я хуш. Ничек хуш? Илләпкә китәм дидең бит. Китсәң, кайтам ич мин. Син кайтканчы монда. Нәрсә мин кайтканчы? Озак дип әйтүе. Улым, ашарга алмыйсыңмы ни? Юк. Тукта. Соңга калам. Тукта дип буламы? Атасы, колхоз ризыгына гына ышанып җибәрәсе түгел бит киленне. Үзебездән дә бер нәрсә әзерләү кирәк. Сан тишек үеш булса да әзерләп тык инде шул пишеңә яна торгандыр бит әле. Бәрәңгене күпме кирәк шул кадәрле алсын, кызганып турма. Ярар. Әткәй, зинһар күзәтә күр ул малайны. Берәр ахмаклык эшли күрмәсен. Булмас, кызым. Безнең нәселдә ахмаклык эшләүче кеше булмады, һәм булмас та Алла биргән булса. Әткәй, аннан соң менә бу юк башларына туның белән бергә посыл киченә тыгарсың. Мулланыр кайткач кичкенә генә хат кисәге дә яздырып тыгарга кирәк булыр. Тунны иң батыр сугышчыга диген. Юк башлар, Шәй Солтанның командиры кем әле? Антонов. Әйе, шул Антоновның үзенә диген. Хатыгыз өчен диген. Җитәр, кызым. Җитте. Бәгъреңне телгәләмә. Сабыр бул, кызым, сабыр. Ярар, карчык. Китер әле капчыкларны. Кая базга төшүп булмаса, бәрәңге шүкле торыйм әле мин. Шәмсияттәй. Эх, Шәмсияттәй. Әйт, кызым, әйт. Ярый инде, Шәмсияттәй. Кайткач әйтермен. Әйт, кызым, хәзер үк әйт. Кайткачка калдырма. Булай да күңелеңә авыр йөк тиеп китәсең. Эх, Шәмсияттәй, күңел дигәнең бер күтәргәч күтәрер инде ул, барысында. Алай, күтәрә торган булгач, әйт, кызым, минем күңелемә дә шик салып китмә. Юк, Шәмсияттәй, син әллә ниләр уйлама. Әйбәт кеше ул синең вагыйзең. Йөзеңә кызыллык китермәс. Абзал Явызның әллә ниләр уйлап чыгаруы бар. Ышанма. Берсенә дә ышанма. Вагыйзеңә генә ышан. Ышан һәм көт. Мин дә аңа солтаныма ышанган кебек ышанам. Менә бар шул. Сиңа шуны гына әйтеп китәрмен дигән идем, Шәмсияттәй. Рәхмәт, кызым. Минем вагыйзым турында шундый фикердә булуың өчен рәхмәт. Ходай Тәгалә сиңа сабырлык биреп, исән сау әйләнеп кайтырга язсын. Амин. Амин, шулай булсын. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Сәид Шакуровның «Саф күңелгә тап төшми» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13:10 яңгыраячак. Казан сөйли. 13:10.
Әдәби драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Сәйит Шакуровның «Саф күңелгә тап төшми» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Спектакль магнитофон тасмасына 1991 елны язып алынган. Шәмсияттәй. Эх, Шәмсияттәй. Әйт, кызым, әйт. Ярый инде, Шәмсияттәй. Кайткач әйтермен. Әйт, кызым, хәзер үк әйт. Кайткачка калдырма. Былай да күңелеңә авыр йөк төяп китәсең. Эх, Шәмсияттәй, күңел дигәнең бер күтәргәч күтәрер инде ул барысында. Алай. Күтәрә торган булгач, әйт, кызым. Минем күңелемә дә шик салып китмә. Юк, Шәмсияттәй. Син әллә ниләр уйлама. Әйбәт кеше ул синең вагыйзең. Йөзеңә кызыллык китермәс. Абзал Явызның әллә ниләр уйлап чыгаруы бар. Ышанма. Берсенә дә ышанма. Вагыйзеңә генә ышан. Ышан һәм көт. Мин дә аңа солтаныма ышанган кебек ышанам. Менә бар шул. Сиңа шуны гына әйтеп китәрмен дигән идем, Шәмсияттәй. Рәхмәт, кызым. Минем вагыйзым турында шундый фикердә булуың өчен рәхмәт. Ходай Тәгалә сиңа сабырлык биреп, исән сау әйләнеп кайтырга язсын. Амин. Амин, шулай булсын. Әткәй, нигә ул кадәр тутырдың? Атна сайын кайтып йөресез диделәр бит. Шаулама, кызым. Әреләрен үзең пешереп ашарсың, авакларын инде артып нитә калса, әнә, өйлә чагында атыңа пешереп бирсең. Ишенә җылы ризык керсә яхшырак тарта торган бала ул хайван. Әнә пати дигәннәре килеп тә туктады. Киләл, кызым, күтәртеп җибәр әле шушы бәрәңне чыгарып салыйм әле шуны. Кап-каты белән шуның чанасына. Шана җигеп әйбәт иткән икән паты. Шана юлларыннан төгәрләп кенә барлык. Шулай иттереп кыш дигәннәре дә килеп җитте. Эй, балакаем. Ахирәт. Кил әле монда. Кил әле, тотып тор әле капчык авызын. Тутырыйк әле шушы ризыкларның капчыкка. Хәзер Ахирәт, әй. Әткәй, әүгенә бу тиендә сыяр микән? Сыяр, кызым, сыяр пешердек. Кая әле карчык? Онытыла күрмәсен, бер әйберең дә кала күрмәсен. Кая әле карчык, кая? Мәле. Бер-ике кием генә булса да чабата да тык әле. Анда урманда кар арасында йөргә бик ипле була ул. Я. Юлга бирдига? Әйдәгез. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر. Кая, булдыгызмы килен? Булдык, әткәй, булдык. Булсагыз ярар, алайса. Караны килен, сынатма. Кемнеке аныкы дигәндәй, үзең алдан әйдәп бирелеп булсын. Аңладыңмы килен? Аңладым, әткәй, аңладым. Аңласаң менә шул. Ярар, әйдәгез, кузгалдык. Юл кешенең юлда булу хәерле. Исән сау йөреп кайта күр балакаем. Ярый, әнкәй. Без киттек. Сау. Ярар, җәле китәле, җибемә, сугышка китмәй эшләргә бара бит. Шулай бит, кызым? Шулай, әткәй, шулай. Ярар, молодец, шулай кирәк, кызым. Шулай. Ходаем. Әле Ахирәт. Сезгә яңарак кына Гәрәй председатель булмагандыр бит ул? Булды. Әле генә чыгып китте. Алайса, сезгә әйтергә уңайсызланган инде. Миннән ындырга ашлык суыртырга төшә алмассыңмы дип үтенде. Бөтен авыл иллеккә чыгып киткәч, авылда әзмәс кыймылдый алырлык
Сездән башка бер җүнле адәм заты калмады хәзерди. Әле миндә менә шунда төшеп барышлый гына кагылуым иде сиңа да ие. Әллә мин әйтәм ахирәт. Син дә минем белән төшәсеңме? Монда ялгызың балавыз сыгып утырганчы ди. Әйе шул. Бергә кайгы хәсрәте дә онытылып торыр. Карасаң, әсме күпме эше дә эшләнер. Аллага тапшырдык ахирәт. Кая киләләр икән булар пар күгәрченнәр шикелле серләшә. Кая булсын? Андырга, орлык суыртырга. Ай, рәхмәт төшкерләре. Үзең уйлап таптыңмы карчык? Әллә берәрсе ярдәм иттеме? Кем әйтсен? Үзебез белмибезме ни без кирәк икәнен? Эй Алла, киләле. Кая әле бер кочаклап үбимәле, үзең шуның өчен киләле карчык. Туктале. Бер-ике тиши күмәчтә торып тыгыйм әле төшеккә. Ул бишеп кенә хәл кермәс, эшләп баргач. Шәмсия карчыгы. Кич, караңгы. Шәмсия ут та алдырмыйча, ялгызы уйга калып утыра. Утлар янай, утлар янай, uşakta Минем улым каяклардай йөргән бу чактай. Ырвак әйтәме, киләп бәду абу кыйма бу кортка дисәм, җырлап утыра икән, Ник килдең? Ник килдең буламыни? Менә изелеп киләүне ишеттем дә. Туктале мин әйтәм, нишләп утыра икән бу кортка утталмыйча, кирип хәлем белеп чыгыйм әле. Минем хәлемне беләсең кисә. Андырга төшсин. Ашлык суырткан җиргә. Шунда бер иштан суырткычны да әйләндереп торырсың. Шакир абзый белән бергә. Бик шулай. Югыйсә, олы кешенең үзенә генә кыенга туры килә. Бик барасы кана. Булмый бит Шәмсияттәй, булмый. Хатын изил алмыйча ята бит минем кайчаннан бери тилмереп. Аны ташлап ничек чыгып китәсең инде? Ул бит мине бер генә минутта яныннан җибәрми. Чыккансың бит әле менә. Йөрисең дә ди. Әле күрше авылга барып, кунып та кайткансың. Кирәк булгач барасың инде. Күрше авылга да шул хатын өчен йөрүм. Үзем булышып карый алмыйм Шәмсияттәй. Аның бөтен нәрсәсе астында дигәндәй булмый миннән. Әле үлмәгән хатының өстеннән өйләнергә хатын эзләп бардыңмы? Кирәк бит. Җаны чыгып бетмәм бит аның. Караштырырга кирәк. Инде күмеп кайткач ишәргә тиеш булам инде бер үзем ялгыз йортта. Минем бит үземә күрә мал-туарым, тавык-чебиләрем бар. Таптыңмы соң? Хатын дим. Күрше авылда берәү бар барында. Бер дә күңел төшәрлек нәрсә түгел. Ул инде иләнгәч бераз директ тә дигәндәй. Яратырлыкта булсын дейсең инде. Менә. Үзең беләсең тагы. Ни әйтсәң дә гомер иткән кеш шул. Шуның өчен керүем әле. Үземнең дә синең яныңа. Туктале мин әйтәм. Вәзиремне Шәмсияттәгә сөйләп карасам, дөнья күргән кеше төртеп йыкмас мин әйтәм. Әллә.
Миңа өйләнмәкче буласыңмы инде? Юкла инде Шәмсияттәй. Син нәрсә сөйлисең? Мин бит әле яшь, бик яшь әлеме сиңа караганда. Күрше авыл хатынында шуңа әйнәп бетермәдем. Минем өчен бераз фартырак, 40-тан узган. Ул инде яшең җитсә 40-ка, не 40-ка дигәндәй. Сиңа яшь кирәк инде болай булгач. Аның бик яше дә мәхкүл булмас. Ашатып ит кундыргач күрше бакчасына карый башлар дип куркам мин аны каһәрне. Ансы да бар икән шул. Бар шул, бар. Я, хуш. Сиңа ниндирәген карыйбыз инде болай булгач? Ниндирәген дип берәү бар барында. Ләкин бик тә кәпер булып кылана. Синең ярдәмеңнән башка бегеп булмас ул каһәрне. Кем микән инде ул шулай? Бөгелмәй торган. Син тотынсаң бөгәсең инде, бөгәсең. Курыкма, буш итмә. Бүгенлек бер патын мәңгерермен. Бу сүлгәч, күлмәк штаннарын да бүләк итәрмен үзеңә. Байсы көннәр бар икән әле. Сиңа, бар да сиңа. Үлсең генә, бөтен чүпрәк чапракларын сиңа китереп бирәм. Син безне кавыштыр гына, тилмертмә. Кем микән инде ул шулай сине тилмерткән кеше? Ерак барасы түгел, күршегездә генә. Син алар сиңа кирип чыгып йөри торган кешеләр. Әллә Ходаем. Саҗидәме? Шул җан кисәгем, шул. Риза булмас бит ул. Ничек инде булмасын? Кайнатасы йортында җиләк кебек вакытын әрәм үткәрмәс бит инде. Аның бит, җитеп килә торган улы да бар. Җитеп беткән инде ул. Доброволь булып, сугышка китәргә йөри, атасының үчен алырга. Андый кайнар башлар бик күп ятып калды безнең авылдан гына да. Синең үзеңнең улың кайтып төшсә? Тютю инде ул, малай, тютю. Бетте инде ул, бетте. Кайту түгел барып та җитмәгәндер дим мин аны. Бигрәк ямсыз кыландылар бит яшьтәшләре үзе белән. Ишендәге бөтен патырахалары кыйлып биткәндер дим мин аның. Һәрхәлдә дөньяда яшәрлеге калдырмадылар балакаемның. Аның өчен башларын салырга теләмәгәннәрдер инде. Һәркем үзе өчен сала башын. Без китәбез, ул кала дип көнләшергә. Тапканнар төрмәдә ятып калган кешеләр көнләшергә. Көнләшүдән түгелдер инде ул һәрхәлдә валлаһи. Нәфрәтләреннән шулай эшләгәннәрдер. Инде син дә алар яклама кортка. Мин дөрестлек ягында. Инде Саҗидә мәсьәләсенә килгәндә. Шул турыда гына сөйләшик. Саҗидә турында гына. Калганнарын эт ашасын. Саҗидә мәсьәләсенә килгәндә эш менә булай тора бит. Әйт Шәмсияттәй, әйт. Әнә. Безнең урамны күрәсеңме син? Күрмим Шәмсияттәй. Тәрәзәңә бус каткан. Безнең урам таныштыр бит сиңа. Шөкрләр мәхәдәр таныш. Таныш булса менә шул. Урамыбыздан түгел. Турыбыздан узасы булма. Иллә дә мәгәр турыбызда очрыйсың икән. Менә шушы ятсыз күзләреңне менә шушының белән чыгып чыгарамын. Хәзер бар әле юга кайт. Авыру хатыныңны кара. Иллә дә мәгәр авыру хатының суык өйдә ачтан үлә икән. Бөтен авыл халкын җыеп авылдан кудырам. Чыгып кит! Шудим нишисегеде Шәмсияттәй. Чыгып кит! Табагач белән башыңны ярганчы чыгып кит! Чыгып кит дим. Бу нинди тавыш? Бу нинди талаша буында? Менә алардан сора. Сорый тәсе юк Шакир абзый. Бәргә дә үтергә үзен. Туктары кызмады күрше, кызмады. Син бар чыгып кит. Бар чыгып кит яхшы чакта. Чыгам. Шакир абзый, чыгам. Ярар. Килә. Утыр әле күрше, кил. Тынычлан, үз-үзеңне кулга ал, тынычлан. Нәрсә дип бит әле ул сиңа Шакир абзый? Нәрсә дип бит? Тынычлан әле, күрше, тынычлан. Монда аннан да яманрак нәрсә бар шул әле. Алла Ходаем. Тагын ни булды инде Шакир абзый? Син курыкма күрше.
Дөрес булмаган яла ягылмый ул. Әнә, безнең турда да нинди кутышкыч нәрсәләр уйлап чыгармаган ул бүре. Инде минем улым турындамы? Минем вагызым турындамы? Дөрес түгел. Валлаһи дип әйтәм, дөрес хәбәр түгел. Мин аңа шамый, моңа беркем дошамый. Әйләндермәле, Коша, туктта. Дөресен генә әйт тә сал. Алай дисеңме? Яралайса, ипләп кенә, тыныч кына тыңларлык булсаң гына. Мин әле генә авыл советындайым. Сине кисәтеп куймәл дип турдан гына йөгердем. Алар килеп куркуга салганчы дип. Әйе. Кемнәр алар, Шакир абзый? Анда районнан кемдер килгән. Тик син ышанма. Тыныч бул, ярыймы? Күрше, бер үк тыныч була күр. Бу хәлнең булуы мөмкин дә түгел, булмый да, булачак та түгел. Әнә килделәр. Ай, Аллаһ. Иптән кенә син ахар тыныч була күр, ярыймы? Ни хәлләрегез бар? Хәлне сездән сорарга кирәк түгел. Безне хәлләр бик үк шәптән түгел шул әле. Ая, кунак кешегә урын бирәбезме соң? Кергәч, утырсын инде. Әнә, урын бар. Бу карашканы кайсыгыз алып кердеңде тагын? Хәзер үк чыгып китсен. Аны мин түгел. Аны менә бу иптәш. Аны мин алып кердем. Ул монда кирәк булачак. Ягъни пүнәтәй булып кыдаша. Мин сиңа инде кыдаша булыйм инде, җир бит. Кыдалагач кыдаша буладыр. Шәхси мөнәсәбәтләребезне калдырып торыгыз. Без эш белән һәм гаять дәрәҗәдә җитди эш белән. Мин сораулар бирәм. Сез минем сорауларыма шулай ук җитди һәм дөрес җавап бирәсез. Әгәр дә ялган сөйләсәгез, закон каршында җавапка тартылачаксыз. Аңлашыламы? Аңлашылмыймы соң? Ярый, аңлашылгач. Сезнең исем фамилиягыз ничек? Минекеме? Сезнең гражданка, сезнең. Әлегә мин фақат сездән генә сорыйм. Минем исемем Шәмсия була инде. Авылда Шәмсияттәй дип йөртәләр. Фамилиягыз? Габидулла. Габидуллина. Туган елыгыз? Әллә тагы. Бу ел менә кыш үтеп, урак өсте җитсә, 60 тула дип йөрим инде үземчә. 62. Ярый. Инде хәзер менә бу сорауга җавап бирегез. Вагыз Габидуллин сезнең кемегез була? Ничек инде кемем? Минем улым. Бердән бер улым. Ул хәзер кайда? Турыда армиядә. Кайтканы юкмы? Кайту түгел. Хаты да килгәне юк. Менә монсы дөрес түгел. Ялган. Әстәгъфирулла. Улыгыз кайткан бит сезнең. Ничек кайткан? Кашып кайткан. Ая кайткан соң ул кемгә кайткан? Моннан нәкъ бер ай элек. Кешеләр, ничек кенә ялган сөйли алалар икән? Кеше түгел бик, менә документ. Заводтан качу турында безгә специаль документ килеп төште. Без менә шушы документка таянып, аны эзләргә чыктык та инде һәм табачакбыз да. Юкка яшып маташмагыз, дөресен генә әйтеп бирегез, кайда ул? Кайда качып ята? Юк дим бит. Юк дим, юк, Алла кылы. Минем улым кача торган кешеме соң ул? Ананы бөтен авыл кешесе әйтеп бирер. Без бер кемнән дә сорарга җыенмыйбыз. Без фақат сездән сорыйбыз. Кайда ул? Кайда качып ята? Или сез безгә яхшылык белән качкан урынын күрсәтәсез? Или без сезне дезертир улыгызны яшәүдә гаепләп? Туктагыз әле, иптәш. Сез карап торам сез бер дә кешенең моңзарына колак сала белмисез икән. Аның улы андый җинаять эшли торган кеше түгел. Монда нинди дә булса бер аңлашылмаучылык булырга тиеш. Мин үзем
Кагазга караганда кишиге ышаныраак берем. Сез кім? Һәм нигә дип ул биредә? Ne, ул күрше карт иде. Без кергәндә бирде иде. Чыгып китсәң! Ne, бар әле, кордаш. Бар әле, бар, чыгып тор. Юк, чыгармагыз аны, чыгармагыз. Ярый, тынычлан әле, күрше, тынычлан әле. Ярамый дип әйтә, чыгырга куша. Син борчылма, бер нәрсә дә булмаса Алла бирсә, була торган нәрсә түгел бу. Ярый, мин чыгам генә. Тик минем белән әнә теге афәтендә моннан олактырыгыз әле. Yok endi. Meni bunda товарищ военный начальник biz alып kirdi. Ник дисәгез, минем как раз аңа шул турыда әйтер сүзем бар. Моннан бер айлык качкан дидегез мәле, товарищ военный начальник? Әйе, нәкъ бер ай элек. Менә, дөрес, нәкъ бер ай элек. Шул төнне кинәт кенә туңдырып җибәрде дә күбәйттереп кар яуды. Причем монда кар? Кар юк иде. Чирата гына башлаган иде. Кичиде караңгы иде. Саң. Шул Нәрсә күрдем бит. Кемне? Кемне булсын? Шул тизилтирни инде. Кайда? Бу картның ишек алдында. Аның килене белән кочаклашып тибешеп торалар иде. Ялган! Туктагыз! Ышанмагыз аңа, иптәш командир. Валлаһи дип әйтәм, ышанмагыз. Ул башта минем кулыма ялаягырга маташты. Әнә, авыл Саид шаһит. Сугышта курбан булган улыма изге исеменә пычратырга тырышты. Дизертир дип. Шулай дөрес. Хәзер бу гунахсыз карчыкның гунахсыз улны ялаягырга пычратырга маташа. Кайсына ышанырга? Ничә дизертир буласың ул чагында? Дизертир инде аның булай булгач бер генә була. Караңгыда минем күзем күреп бетермәгән була инде булай булып чыккач. Менә хәзер төшендем. Шуннан да ул бу картның куры булмаган булып чыга. Ялгышуым өчен Шакыр абзыйдан башымны иеп вак булсырыйм. Бәлки менә бу карчыктан да гафу үтелерсең. Юк, аннан үтенмим. Чөнки ник дисәгез, ул чыннан да аның улы вагыз иде. Юк, ышанмагыз аңа. Туктагыз! Сөйлә. Мин аны Шакир абзый чыганда булгач, аның улы дип уйладым. Менә хәзер төшендем. Гәүдәсе аның солтанлыгыннан бераз кайтышрак иде. Таушы да ул кадәр кертүгел иде. Качтым диде. Мин дизертир диде дә, читтән аша сикерде дә. Су буена төшеп качты. Сың бит син бу ялганны миңа бер мәртәбә сөйләгән идең инде, имансыз нәрсә. Тагын сөйлим. Хәтереңдәме генә абзый? Без синең белән аның эзләрен карадык. Бәрәңге бакчасында эзләр ярылып ята иде. Шулаймы? Эзләр бар иде, бар. Ләкин анда бакчада кем эзләре булмас? Юк, ул вагыз эзләр иде. Тагын вагыз иде. Теләсә нәрсә белән ант итмәсә, китерегез кырган. Укыйм, китерегез сүрәт, шукырам. Ул иде. Эзләр бит югалмаган. Эзләр бит шул төнне туңып парасында да калдылар. Әйдәгез. Карны кирәп, эзләрне тикшереп карыйбыз. Әйдәгез. Менә вагызның ботинкасы. Шул изне ботинка белән чагыштырып карыйбыз. Менә. Аның ул эзләре bir ayağını batıp düşkən idi. Mənə şulay tik-tak. Күрсәттем бит мин сиңа. Күрсәттем бит. Görəmsən idi. Күрсәттем бит. Ул эзләр батып düşkən дидем бит. Кит әле дим. Чөнки ул, ягъни мәсәлән, вагыз дигәнем, аксак кеше. Аның уң аягы сул аягыннан кыскара. Шунлыктан, ягъни мәсәлән, bütün ağırlığı kıska ayakka, ayakka düşe. Yani tik-tak. Şundan gelip tik-tak izi jirge tire, batıp kire. Maның dəlillərində logika var. İzlərini tekşirirgə kirək. Ondan gelip tavariş vayen nəşəlik, bu kurtkanın özündən də şüphelənmin. Mənə min koyşandan birli onun tiresinde kişilerin gelip gireyim. O bir vakitte da utanmay,
Үзе мыңгыр нәрсәді сөйләр, ә? Нигә уталмый ул? Керәшине юкмы? Бар керәшине, бар. Bu сүзләрдә дә логика бар. Бар шул. Булмаса мин тен ката аның тирәсендә йөрермене, товарищ военный начальник. Явызлығың да шиктен ашқан екен синең, Хода бәндәсе. Бик дөрес әйтәсең, күрше. Дөрес әйтәсең. Соң төне буе иснәнеп кем йөри? Басуда бүре, урамда абзал. Син мин аскарга китмә. Мин сезнең белән аяк турап сөйләшәм. Бәлки аның дезертир бәллә кая китмәде. Монда. Иде астында гына ятадыр әле. Бар, шамасаң бар, қора. Карыйм шул, барам шул. Қора. Абзал идән астына төшә башлый. Hayale, kitele, nerse diysen, nindi nerse bulsanda, nindi caniyesi bulsanda, unda bilekliklerde kalmadı. Şigale. Sin nerseydi, gerek tuğan, sin bir de olsaydı bulup durasın olamazsa, gürelete suşu yalnız karşısına şunlardan risva ittiresin. Yok, min bana tüzel halim yok. Var çıkıp gitmene, var. Vallahi hazır bir kalkızdım, rahatında hazır uzun rahatında varıp, жалоба бирәм. Туктагыз! Булмый. Минем рөхсәттән башка беркемдә беркая бармаячак. Кем атлы хатын белән сөйләшеп тора иде ул кеше? Саҗидатлы хатын белән. Кем инде ул? Менә бу картның килене. Кортка малайның сиеркесе булайды, сиеркесе. Avuzlarına sokup yarayım şuşul. Менә күрдегез, товарищ военный начальник. Теге вакытта да шулай ташландылар алар миңа. Ташланып кына каласы калмаган миңа ул вакытта бәлли бүтресе булган син динсез нәрсәне. Ничектер кул җитмичә калды үкенечкә каршы. Һәм үтерәчәкләр дә бар минем товарищ военный начальник. Bir seni gene uturup gene arınıp bulsaydı bu dünyada senin kibik ağulu yılanlardan. İyi ki de uylamışa bu utururunda. Lakin yok şol, bir seni gene uturup gene bitirip bulma biteli sizin tokumna. Yaşavşen tokum bitsiz. Kızganışka karşı yaşavşen sizin tokum. Ay yaşavşen. Hem yaşarız da. Çıkıp git. Vallahi deyip öйтеп çıkıp git bu izgirtir hazırlık. Ярый. Бар, чыгып торыгыз. Бүгенгә кайтыгыз. Эзләр. Кирәк булгач мин үзем чакырырмын. Ләббәкә. Тик белеп торыгыз. Дезертир монда, авылда җинаулап яшергәннәр бар аны. Ярый, аңлашылды. Ләббәкә. Вакыт. Ләббәкә. Менә нәрсә, Гәрәй абзый. Аңлыйм сезне. Бекәйнең хәле әйбәттән түгел, бугай. Без киттик. Шулай. Сез, бабай, ничек әле киленегезнең исеме? Саҗидә Шакирова. Әйе. Саҗидә Шакированы хәзер үк безнең арттан авыл советына җибәрегез. Идәй ул. Кайда? Ay buldu indi. İlle turmanında. Bugün yanına barımın digenim. Koytırgada teyişiydi. Koytmay bitmene. Ne sebeptendir tutkarlandı. Özüm de şuna başılıp avul sovyeti bilen ilk arada kilap salıp yürüğümüydü. Babay! Babay, bizim balayında mı? Nerse buldu? Babay. Nerse buldu? Ne kışkırasın? Enkey bit. Enkey? Nişle ben? Engen ormanda ağaç baskan. Ha? Hay Allah. Hay Xudayım. İstediğim sana ulan. Sen bilmeyeyim babay, banditsini alıp bitkenler, kazanla kına okul jibergenler. Eyden oğlum. Eyde babay, eyde. Eyden yukarı gel, eyden. Eyden. Yarı tavariş neşellik, yarı. Paralı, kurdaş. Kurdaş deyim, kurdaş. Hazır üzüm, at çekimiz atam, kurdaş. Tuktağız, kurdaş. Tuktağız. Ярар, әби. Мин китәм, тик караны.
Ауылдан бір қайда кетіп иресі болма. Ахирет! Ахирет! Нашарланып киттең мәллә, Ахирет? Әйдәле, тор әле, менә, менә киемнәрегез, әйдәле үзебезгә Ахирет. Сөтле чәйгә җылы дигәндәй, Аллаһы бирсә, бермә-бер тернәкләнеп китәрсең. Әйдәле, кемнәр килеп, үзеңне куркытып йөри күрмәсен. Ya Rabbi. Eyvallah. Карчыклар чыгып киткәч, лапаста яшеренеп торган Авзал өйгә керә. Гыйнвар чатнамасында лапаста утырырга дурак белләмейди. Тушындай жылы йорт барында. Дизелтирне тотып бирсәң, bir sinekli итәм товарищ военный начальник. Тотып алсам ба? Тотып алсам ба? Шакир картые берничә көн вакыт үткән. Куралы Ахирет. Әллә булмаса мин үзиемә чыгып ятыйм минде. Хәлем дә әйбәтләнә төшкән шикелле булды. Шакир абзыйдан да уңайсыз бит, Ахирет. Ниткән уңайсыз ди ул? Ул сине бер туган сеңлесе кебек күрә. Әле менә шушы көннәрдә генә әйтеп торды. Шәмсиягә һәйбәтләп әйт. Кышны бездә чыксын ди. Бер ялгызы өй җылытып тормас. Быелгысы елда аның утыны да исәпле ди. Анысы да дөрес инде. Тик үз түшәгем үземә сихәтрәк булмасмы диюм минде, Ахирет. Эш түшәккә генә булса, түшәгеңне алып чыгып бирәм, Ахирет. Ey Allah, Ахирет. Әнә тавыш бирде, Шакир абзый да кайтты инде, Ахирет. Хәерле хәбәр белән генә кайта күрсеннәр. Бигрәкләр дә ышып-пышып тора бу килен балакай өчен. Эй, шулай. Я, атасы. Я. Сөйли күр. Кайгырма, карчык. Алай куркыныч нәрсә юк, куркырлык нәрсә юк. Соң хәлләре ничек? Кайсы җирләре нишләгән? Ни эшләгән дип, бер нәрсә булмаган. Бер кулын иткән, аннан соң тагын берничә кабыргасы. Ходаем. Тиздән түзәлер, затлам үтәтеп чыгарыбыз дип калдырдылар инде. Күрше. Син дә бирде икәнсең әле, бик яхшы, бик яхшы. Әйдә. Бары бергә югыртык дигәндәй, шунда бергәләп үткәрбез әле, Аллаһ бирсә. Тыныч кына яшә. Мин дә сезгә кирдем инде, Шакир абзый. Әйбәт булган, тыныч кына яшә, борчылма. Ай Алла. Нимә, атасы Мулла Нур апаларында калдымы? Юк, каршы, кайтты. Кайту белән поезддан төшүгә военкоматка чапты. Син бит беләсең бит миңа. Солдат җине кагылган. Алай. Эй Ходаем. Анысының да китәр вакытлары җитә. Бабай дим. Нәрсә бар, нәрсә? Сөйлә. Я. Мине армияга алдылар. Нәрсә? Шатлык абикә, шатлык. Я? Мине армияга алдылар дим. Ай Алла. Эй, Ходаем, кара син ана. Нинди армия инде ул, нинди армияга? Әле бит әле узган баруыңда гына тагын килсәк кыйнап кайтарам дигән ит түгелме соң военку? Менә мусында алды. Хәрби училищега командир булырга җибәрә. Анда 11 җигет иде, 11 җигет.
Шундан, мәйтәм, мине дә алыгыз. Вайко, мәйтәм, нада елсын, мен ады хотя бы 26 елгыра булсаң да, шушы җигет әблә җибәр идең ди. Әйе. 26 мен әйтәм. Алай. Кылдырыс 26. Мине бабай тугач яздырмаган. Менә шуның аркасында мәйтәм, 1 ел буена җир белән күк арасында йөргән мәйтәм мин. Сиңа. Әпкәт бабай гаеп. Алай. Шуннан баян шалкылдап килергә тотынды. Ага, мин әйтәм, эләкте бу булай булгач. Шуннан теге җегетләрнең бер кичерәген якасыннан тотып тыгыздым да. Варлагыз мин әйтәм, кай җирем аннан ким? Шундан йомшарды бит баян күмәй. Ярый әйдә тизрәк, әйберләрне җыгыз китәм. Китәм әйдәгез. 1 сәгатьтән әйләнеп барып җитәргә тиеш. Карале. Шул арада гына нәрсә генә әзерләп бирә алырмын икән соң? Ичмасам киптергән сухарыем да юк. Карале, ахирәт. Минем туфраксада бер чүлмәк сухарыем бар иде. Әйе. Анысы бик әйбәт булган. Кирәкми әбекәй, бер телем ипи тотташ ул җитә бер нәрсә кирәкми. Ай, улым. Алай булмас. Алай булмас. Ни? Карале, улым, Казанда булуың бик әйбәт булган. Аллаһы буйырса, әниеңне дә көн саен барып күреп йөрерсең. Казанда гына, әби Казанда гына, Казан хәрби училищесында. Йөрүсең бар 3 еллык училищены 1 елда бетереп чыгарга ди. Тәүлеккә 12 сәгать укыталар ди. Мәсәлән, Алай. Укымыйча гына командир булып булмый шул алырым. Сиңа 1 ел эчендә сугыш бетеп куйса. Бетсә ни генә әйттең, якана. Авызына балдамай булгырсы. Фашисттан үч алмыйча калам ич мин. Эй, ашыкма улым. Ашыкма, син алай калай әтеш булма. Сугышы бетсә дә, фашисы бетмәсәнең. Дөньяда буржуй яшәгәндә, фашисы да анардан явызрагына һаман туып торыр әле күрсең. Ай Алла, капка төбенә нинди ат килеп туктады? Миңа ул Гәрәй абый ат җибәрде. Алайса, әйдәгез әле. Юл ачыгыр алдыннан бер утырып алыйк. Әйдәгез бер фатиха. Илаһи. Илаһи Рабб. Ой. Аллаһ әкбәр. Эй, син икәнсең, афәт. Чыгып кит. Кычкырма. Чыгармын. Менә бу куртканың ачкычыңына кертә килдем. Мә. Ал ачкычыңны. Аның хәзер миңа кирәге юк. Товарищ военный начальник мине ул посттан азат итте. Малайың ул йортка кайтмаячак. Ничек? Кайтмаячак. Районга хәбәр килгән. Тотканнар малайыңны. Кайда? Сугыш полосасына барып җиткән ди. Алдашма. Нишләп анда барсын ул? Кем белә? Кем белә? Бәлки теге якка үтеп чыкмакчы булгандар. Биткәнме инде дезертирлар, предательләр. Чыгып кит. Эй, Ходаем. Анысы ни дигән сүз була инде? Бу инде кортка вышка дигән сүз була. Пох, и готово. Малайың Алла каршына синнән алдарак барып җитә дигән сүз була. Имансыз. Чикеренмә. Кем каршында басып торганын беләсеңме? Белергә дә күрергә дә теләмим. Эй, председатель итеп куйсалар күрсәтәмен мин сезгә. Сезнең көннәр бетте. Ша! Шул ук Шакир карт йорты. Инде яз җиткән. Кояшлы матур иртә. Минем өй түрендәге шымыртым да чәчәкләрен куя торгандыр инде. Шул ачык тәрәзәдән бөркеп торган шымырт чәчәге исләрен исләсәм, терелеп китәр идем кебек. Ахирәткәем. Тәки, сезнең өйдә кыш чыктым бит. Инде килеп ахирәт, ят дигән нәрсәне дә белергә вакыттыр инде. Булмаса мин үз өемә чыгыйм инде ахирәт. Саҗидә киленнән дә ару түгел. Ахирәт, ниткән ару түгел ди ул?
Ниткән ару түгел ди ул. Син кузгалмыйча тор әле. Менә килен кайткач, Аллаһ буйырса, һәйбәтләп өеңне җуып чыгарып, бергәләп күчереп куярбыз. Кит, ахирет булмаганны. 3-4 ай бүлнистә яткан кешегә эш кушарга ярыймы соң инде ул, ахирет? Ул аяклары сихәтләнә ди. Амин, амин. Әмәүлә. Капка тавышы түгелме соң? Кайттылар бит. Ой, Аллаһ, ахирет, Шулар бит. Кайттылар бит. Әбекәй, әнине каршы. Ya. Tırışla. Buna koyttun bitinde ucuna koyttun. Tırışlandık ka, tırışlan. Şemsiyettey. Nihal Şemsiyettey. İsen boğula koyayım, isen sabuna koydu kızma. Ey boğula koyayım. Ey Şemsiyettey. Oturuşun. Ya, ayda bir dua, aydagiz. Әмәүлә. Син дә кайттыңмы ни улым? Кайттым, әбекәй, кайттым. Әнине сатырама сыраган идем, мин хәзер үк китәм. Ой, Аллам. Улымдырла үземнең. Соңгы улымдырла үземнең. Қаршы. Шатқанға керек. Шатқана турында бұлай жылап тұралар деміне. Ya, алайса, әйдә келеді. Bir отырышып алайық әлі рәхәтіне. Bir дұға қылайық. اللهم إنك تسلم ومنك سلمت بركة الجلال الإكرام. الله أكبر. الله أكبر. Şemsiyettey. Sen zinhar миңа ачулана күрмәй инде. Теге вакытта барысында сөйләп бетер алмаганым бит. Юк, кызым. Мин сиңа тамчыда үпкәләмим. Шулай кирәк булгандыр. Şemsiye bunda mı ol? Bunda sayda нәрсе бар. Енді еңалғалық кезің тағы. Var hele Şemsiye. Sina suyunçu bit. Сүйенче. Кемнән? Улыңнан. Үзең күрдеңме? Каян? Telegramısı var. Кайдан? Arzamastan. Арзамастан. Ахирет кыйым. Телеграммасы бар дип. Сабыр әле, сабыр, ахирет. Арзамастан дип. Ахирет, ипләп әле, тынычлан әле. Арзамастан. Ахирет. Арзамастан. Коясың ул, арзамас. Сиңа хәзер борчылырга түгел. Шатланырга кирәк. Улыңның телеграммасын кабул итеп тә өлгермәдек. Үзе кайтып төште. Сәвиттә иде. Хәзер монда кайтачак. Әни. Улым. Сез Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының драматург Сәйид Шакуров пьесасы буенча куелган «Саф күңелгә тап төшми» дигән спектаклен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Празат Исәмбәт, Фауат Әбүбәкеров музыкаль эшләнешендә. Рольләрне башкардылар: Шакир карт,
Ринат Мифтахов, Мәргубә, Хажар Шакирова, Сажида, Әлфия Хасанова, Мулла Нур, Радиф Сагдиев, Шәмсия, Нурия Валиева, Вағиз, Илгизар Хасанов, Авзал, Наил Шайхетдинов, Гәрәй, Әнәс Ғалиуллин, НКВД вәкиле Тахир Нуруллин. Спектакльне эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗанов, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде. Алып барды Талгат Хаматшин. Спектакль магнитофон тасмасына 1991 елны язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз тәмам.